Авылдашым дигәндә, якташым. Минем бабаларым Илеш районы, Башкортстанга чыгып, Борай районында авыл салалар, эләктерәләр. Икенчедән, әнкәем күрше районнан, Дүртөйле районыннан, Әсән авылыннан. Өченчедән, Роберт белән без Уфада мин академия фәннәрендә эшләгән вакытта ук танышып, дуслашып, очрашып, күрешеп, сөйләшеп, аңлашып, менә шушы каеннар арасында палаткалар корып, төннәр буе учак янында серләшеп яшәгән вакытларыбыз булды. Мәскәүгә мин 30 елдан Элек килеп урнашкан идем. Һәрвакыт ул Казаннан килгән чагында минем белән ул, мин аның белән очрашырга әзер идек. Шулай итеп без яшәдек. Мин аның турында төннәр буе сезгә сөйләргә мөмкин. Аның иҗаты мине горурландыра, сокландыра, шатландыра, җылата. Сүзне күпкә бозмыйм. Мин аның шушы Татарларым дигән 12 елына чыккан китабыннан беренче шигыре, поэмасы, Аран поэма дип атала, Васият, истәлек, зур истәлекле, нык безнең өчен, минемчә, гомергә яшәрлек поэма. Сезгә дәшәм, газиз татарларым, алтыннарым минем, талантларым, татарларым, сезне мактый-мактый карлыгыплар бетә тамакларым. Татарларым, алып сатарларым. Татарларым, укымышлыларым. Татарларым, бал кортлары кебек, эш атлары кебек тырышларым. Күпме кавым бергә береккәнбез, бөтен дөньясына танылганбыз. Тарих дигән бөек йолдызлыкта бөек татар булып кабынганбыз. Утлы чорлар, утлы чорлар кичкән татарларым, Евроазия далалары буйлап бүгенгегә килгән татарларым, скиф та без, татар-монгол да без, сармат та без, угыз, хәзәр дә без. Кемнәр генә булыр идек хәзер, бер ырулы булсак, әгәр дә без. Болгар, болгарлардан, Алтын Урдалардан, ханлыклардан калган татарларым, заманында Парижларны алган, Берлиннарны алган татарларым. Татар юлы, ул гасырлар юлы. Татар юлы озын һәм мактаулы. Татар юлы такыр булмаса да, 10 000 тапкыр изге һәм мактаулы. Кылыч тотып түгел, татар, китап тотып. Килгән безнең татар күршесенә. Кайда да бер кояш, кайда да бер караш, кайда да эш татар кешесенә. И җир тапкан башкорт татарларым, и эш тапкан мишәр татарларым. Керәшен һәм типтәр татарларым, сездән башка нишләр татарларым? Без гасырлар аша халык булып, татар булып бергә тупланганбыз, тарих тарафыннан расланганбыз, халык тарафыннан хупланганбыз. Син югалтма, татар, үз кыйблаңны, кычкырып әйт, татар, үз сүзеңне! Якла, Ходай, якла татарыңны, сакла, татар, сакла үз үзеңне. Без бар икән, без татарлар икән, татар булып калыйк, калыйк, татарларым. Киләчәккә маңкорт булып түгел, татар булып барыйк, татарларым. Халкыбызның киләчәген уйлыйк, кабатламыйк тарих хаталарын. Мин сүземне әйттем. Язмышыбыз үзебездән тора, татарларым, газиз татарларым. Робертның шушы китабына республикабызның беренче президенты Минтимер Шәймиев мондый бәя бирә. Әдәпле, зур йөрәкле, тыйнак, тирән фикерле шундый шагыйрь Роберт безгә үрнәк түгелме? Үзеннән Роберт йөргән юлы өстендә җуелмаслык итеп һәр иртә алтын эзләр калдырып китте. Бу яшәүнең бөек иҗатына, Кеше дигән тиңсез әсәргә. Шул ул кешеләр яратты, кеше өчен яшәде, иҗат итте, балалар өчен, яшьләр өчен, әби-бабай, олылар өчен җаны оҗмахта булсын. Яшәү вакытында кешенең кадерен белик, киткәннәрнең хәтердә тотып, истәлектә тотып яшик бергәләп. Рәхмәт.